Elhamdülillah. Bu sırrını halkka anlatırız, anlatmasan аны эшләп булмый. Аның нәрсә икәнен дөрес итеп аңлатырга кирәк. Нәрсә өчен ул халыктан шулай бирергә тиеш, һәм ни өчен, кайда ул кулланыла, кайда файдаланыла. Кем тели, шул капка төбенә чыгарып куялар, шуннан алып китәләр. Бер капчык бәрәңге дип теге ризалатып итәләр инде. Монда мәчеттә нигә җыенга меңгә сөйләшәләр дигән. Бөтен ризалашып шул бер капчык бәрәңгегә риза булалар инде. Ул бер капчык бәрәңге белән җыгылып булмыйсың бит инде, аны чыгып бирәбез. Алар теге риза булып бирәбез инде, алай үпкәләп итеп, рәнҗеп итеп бирмибез аны. Аллаһ Тәгалә инде ошырны шулай үскән игеннәрнең оннан бер өлешен кушкан, янсы, оннан бер өлеше янсы мохтаҗлар, ятимләр өлеше диелгән. Шулай булгач инде ул безнең өлеш түгел. Менә мондый эшләрне без эшләгәндә Җәлил хәзрәт белән киңәшләшәбез. Кайда, ничек итеп тапшырсаң уңайрак була. Чөнки ул безгә караганда яхшырак белә. Менә бу бөтен мөхитне, обстановканы дип әйтик инде. Шуңа күрә без һәр эшне инде күпчелек аның белән киңәшеп эшлибез. Киңәшле эш таркалмас дип татар халкында. Шуңа күрә инде ул киңәшкәч яхшырак була инде.